Тормыш көрәш, гомер сынау. Без бит яшәргә тиеш, кабул итәргә сынауларны. Ничек бар шулай килеш, бирешмәскә, җиңелмәскә. Көчле сабыр булырга. Яшә, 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 бер дә туктамыйча. Бирешмәскә, җиңелмәскә. Көчле сабыр булырга. Яшә, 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 бер дә туктамыйча. Яшә, сындырып сынаганда да үзең булып калырга. Күз яшеңне күрсәтмичә, бары алга барырга. Бирешмәскә, җиңелмәскә. Көчле сабыр булырга. Яшә, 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 бер дә туктамыйча. Бирешмәскә, җиңелмәскә. Көчле сабыр булырга. Яшә, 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 бер дә туктамыйча. Яшә. Бирешмәскә, җиңелмәскә. Көчле сабыр булырга. Яшә, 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 бер дә туктамыйча. Бирешмәскә, җиңелмәскә. Көчле сабыр булырга. Яшә, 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 бер дә туктамыйча.